Хәйрле кич, мөхтәрәм тамашачылар. Сезнең белән Батырлар тапшыруы һәм мин Айдар Шәймәрданов. Бүгенге тапшыруыбызда кунакта Биктау районы яшьләр эшләре спорт бүлеге җитәкчесе Фәрит Шәйхетдинов. Хәйрле кич, Фәрит абый. Хәйрле кич, Айдар. Хәйрле кич, тамашачылар. Фәрит абый, сезнең креш биографиягыз белән таныштырып торуның мәгънәсе юк. Тамашачылар сезне яхшы белә. Шулай да югары дәрәҗәләргә ирешү өчен сезгә кемнәр ярдәм итте? Мәктәпне бетереп, авылдан Казанга шулай килгәч, мин 7 яшьтә Казан педагогик институтының спорт залында атаклы тренер Валерий Ахметович Арсланов та грек-рим көрәше белән шөгыльләнә башладым. Аннан соң инде соңгы елларда Шоусем дигән спорт залыбыздан бар иде. Анда Дилма командада безнең тренерыбыз Агазабек Сахабетдинов та грек-рим көрәшенең төп серләрен ача алдым. Тара бара акрын гына татарча крашкада куча барып, шулай ук Казан химстрой спорт залында безнең иң яраткан тренерыбызның берсе Гайни Динави Мөхәммәдиев тә татарча крашның иң тирән серләрен өйрәнә алдым. Фәрит абый, хәзер сез Биектау районының яшьләр эшләр спорт бүлеген җитәклисез. Районда үзгәрешләр бармы? Үзгәрешләр булмаса, алга барыш булмаса, бу тормыш кызыкта булмаса иде. Чынлап та біздің районда қашандыр бір ғана спорт залда күрес залдары жоқ еді. Қазір енді 15-ләп мектеп спорт залларында яшьләр шұғылына. Мен әлі 1 сентябрьде ғана районымыздың өзегінде мәхәббәт зор спорт залы пайда болды. Бұл енді келешекте спорт шулай жоқ. Татарча көрәшнең үсешенә тарихи сар дип өметләнәбез. Район җитәкчелеге ничек ярдәме сизләме? Әйе, әгәр дә район җитәкчеләре ярдәм итә алмаган булса, шушындый зур заллар, шушындый зур ярышларга без бара да алмаган булар идек, шөгыльләнеп, хәзерләнә алмаган булар идек. Аларга рәхмәт, киләчәктә шулай безгә булышып, зур уңышларга ирешәбез дип өметләнеп калабыз. Фәрит әфәнде, әйдәгез шу урында нокта куеп, без сезнең белән тамашачылар белән бергә сюжет карап алыйк. Күренекле көрәшчеләр хөрмәтенә багышланган ярышлар сериясы дәвам итә. Әле күптән түгел генә милли көрәш дәрьясын киңәйтү өчен зур өлеш керткән Ханиф Мортазин турниры булды. Монда республикабызның иң көчле көрәшчеләре бил алышты. Киров районы остазы Илдар Миннемөхәммәт улы Хәбибуллин әйтүенчә, Мортазин турнирында арыслан йөрәкле егетләр катнаша. Ярышка Казаннан гына түгел, ә күрше-күлән райондардан да көрәшчеләр килгән иде. Мамадыштан Сергей Гусев, Чалыда шөгыльләнүче бер ара көрәш мәйданнарыннан югалып торган Мурат Амирханов, Әлмәттән Айвар Билалов һәм башка куәтле баһадирлар катнашты. Әйтергә кирәк, Ханиф Мортазин атаклы көрәш сөюче, милли телебезне югарылыкка күтәргән спортчы. Шуңа күрә дә ул мәйданнарда кайнаган милләт парвәрләренең тирән хөрмәтенә ия. Әлеге ярышлар барышында ул безгә көрәш белән ничек кызыксынып китүе турында да сөйләде. Сабан тылдары авыл җирләрендә, районнарда үтәре беренче мәгълүмди балалардан. Мин беренче тапкыр Кәләндәв әйтегезне татар көрәше үткәрләдән урында авылда да 6 яшьлек шагымда көрәшкә чыга башладым мин. 6 яшьлектән чыгып көрәшкә катнашып, менә шуннан башланып китте минем зур көрәшкә. Районнардан калган батырларны Казанга җиеп көрәштерделәр. Анда мин үземнең үлчәвемдә, урта үлчәвемдә беренче урында уздым. Мортазин турнирына бик күп дәрәҗәле кунаклар да килгән иде. Яшьләр эшләре спорт һәм туризм министры урынбасары Халил Шәйхетдинов, Татарча көрәш федерациясының башкарма директоры Наил Хәмидуллин һәм башкалар. Бу бәйгеләрне алып баручы Атлас Гафиятов иде. Кыскасы, ярыш ыйышкан төс алды. Ә бәйгегә иң көчле көрәшчеләрнең килүе аны тагын да бизәп җибәрде. Бил алышулар барышында без яшьләр эшләре спорт һәм туризм министры урынбасары Халил Шәйхетдиновның да әлеге чарага карата фикерләрен белдек. Uzak yıllar indi bizim Roskomitetini fizik kültür sporu için izleklegen jitekşibiz Hanif Mubarizan ulu prezidentine ütkerebiz beygi. Suyun da arasında şunsuz suyundire müne mündi beygilerinin ütkerebi birinçten ondik şahıslarını zorla ulu hem bu şey üzeri müne Hanif abi uzdi de yaş çağında Sabantuyar'da kreşi, Batır Kulağan kreşi hem indi uzdi işlegende vardı şu Tatarşı kreşini üsürü için zor ulaşkırtken şahıslarının birisi.
Hem biz ana birinciden bir onun örneğinde kreşlerini türlü yoktan terbiye etsek, ikinciden de bu kreşler için buna kadar bizim gelecekte Ağıl Kucalığı Ministerliği belgesine hem Tatarstan birinciliği olduğundan yoğadan bir üsteme belge kreşlerine üzerinin soluğunu sürü için üzerlerine bir yoğadan bir start bulup dura. Şu an göre bunda belgelerini ütkereye gerek. Bizim yiğitlerimizde üzerinin soluqların üstürü için birliğine mümkündür. Hazır biz sizin ihtibarına eligi yarışlarının en motor örneklerini kusatırmız. Ferit Efendi'nin eligine süjet karab aldık. Şundan da bir köp yarışlar bulup uzdı. Mine siz üzigizde Biktau rayonunda Daniil Galiyev isteligine bağışlanan yarışlar uzdıra ediniz. Bu yıl tomoşaçılar, kreşçiler bu yarışlarını köre alacak mı? Elbette, kışkı bağlar kanikul vaktinde, obula bizden 7-8 yanvar vakitleri yaşasımlar arasında ataklı yaktaşımız 8 tapkır Tatarstan, 8 tapkır Rusya şampiyonu Daniil Galiyev İsteligine bağışlanan zor turnerine bir yıl tağında zorrağı ettirip administrasi bizden buluşluğu bilen ütkarıp jiberibiz deyip ümitlenip tırabız. Ferit Efendi, mine Daniil Galiyev sizden yoktaş dediğiniz. Tağın Biktau rayonundan çıkan kreşçiler var mı? Eyi, Biktau rayonundan kreşçilerin tarihi Biktau'ndan kitken. Onda Hafiz Berezakov kişiler kilip kreşkini Şaydullah degen kreşçi bizden 1928 yılda Tatar halkının Spartakiyasında Moskva'lar birinci oranlarına alğan şolay yok bizden Enver Gilajov, Rusya'nın iki tapkır şempiyonu köpek jigitlerimiz var. Hazırgı vaqtta mine Radis Sebagatullin şu Ağıl Kocalığı yarışlarında birinci oranlarına alğan Tatarstan birinciliklerinde Danis Salahuddinov hazırgı vaqtta trener boluşlay köp tapkırla Tatarstan şempiyonu. Hemine akırınına tağın yaşlar ısıp kile. Ferit Efendi, şundan da Biktau rayonundan çıkan kreşçiler bir köp, siz şularının birisi. Eteler bet, alma-almağa şundan yarak gitmeyin. Sizin ulağız Fenilde Tatarça kreş bilen şıgırlanıp şaktığına umuşlarga erişti. Onun turunda nerseler ete alasız? Anam ya, bulay karağın vaqtta köp kışı uleyinde etesi ataklı kreşçi buğaz. Malayda da şulay birilerge deyiştip. Yaxşı kreşçi olur için, əli genelardan gına ataklı kreşçi bulup bulmay, anın için bir köp tırışarga da, Fenilge de min ulemeli kelecekte uz üstünde köp işlese, belkem ol da ataklı kreşçiga elenip keter dip ümitlenip kalabız. Biz de mağa bik de aşanağız. Ferit abi, ederiz hazır sizin bile birge hem tomoşaçılar bilen video yazmağa ihtibar ettik. Uzgan atnada biz sizge, Oktanışta uzgan prezident kubuğuna bağışlanan yarışlardan reportaj taqdim ettik. Bu tübekte uzgan beygiler şin mağnasında yuvarı derecede iştirildi. Tel tiş tigizirlik kurnişler bulmadı. Bunların barısında rayon jitekçisi İngil Fattahov hem onun fikirdeşlerinin tırışlığı bilen jirine jitker başkarıldı. Eyarışlarının ışıqan tis alığı İlgiz Ağınılı Minhajivka yüklengen idi. Uzi de milli tribiz boyunca at kazanğan sport stası, Rusya'nın en birinci şempionu bulan kreşçi, beygelerinin barışın jintikləp küzetti. Şunadır kimşilikler bulmadı diyerlik. Yarışlar barışında biz onun əligi bil alışlara qorata fikirlerini de tınladı. Prezident Kubogu'na yarışlar. O 98 yılda uzdurula başlayan idi birinci yılın ol. Aktanış rayonu mektepleri, devleti kalkuzlar, avullar arasında uzdurulda. Ondan sonra indi Respublika kulleminde uzdurula başladı. Hem de son yıllarda indi Şit, Rusya'nın Şit regionlarında komandalar katmışa. Bunun ahamiyatı büyük zor. Yaşlılar arasında, münaşından da 15, 14-16 yaşlık malaylar arasında indi bunda yarışlar uzdurulu. Onların ustalıkları üstürüldü. Selametliği için de bütün yaktan bu yarışının ähemiyyeti büyük zor. Oktanışta uzgan Tatarstan Prezidenti Kubogına ötkerilgen yarışlar büyük kiskin bardı. Ağıl Kucalığı hem Azık Tilik Ministri, Tatarça Kreş Federasiyası Reisi Marat Gıtıfulu Ahmetov, jeñüşi komandalarga zor bülekler koydu.
ул беренче урынга 100 мең, икенчегә 80 мең, өченчегә 70 мең күләмендә акчалата бүләкләр тапшырырга кирәк дигән карарга килде. Буларның барысы да көрәшчеләрнең матур алымнар күрсәтүе, Актаныш халкының әлеге ярышларга ныклап әзерләнүенә бәйледер. Президент кубогында катнашкан көрәш сөючеләрнең барысы да бәйгеләр барышыннан да, гаҗәеп көрәш үрнәкләреннән дә, Агыдел буй халкының кунакчылыгыннан да кынагат кайтып китте. Безгә бик әйбәт монда спортчылар Актаныш районы үсә бик шуй. Чиста кешеләре ягымлы. Башка район көрәшчеләре ничек кенә тырышмасын, Актанышлылар җиңүне үз кулларыннан ышкындырмады. Узган елны пьедесталның иң биек баскычына Кукмара егетләре менгән иде. Быел алар икенче урынга күчте. Әлеге ярышларда Актаныш 2 команда куйды. Шуларның берсе җиңүче булды, ә икенчесе 39 район арасында 13-нче урында калды. Бу күренеш тренерларның тырышлыгына, аларның эшләренә җаваплы каравына бәйле. Саннарга карасак, Актаныш президенты кубогына багышланган көрәш ярышлары 11 тапкыр узды. Аның җиңүчеләре булып 2 тапкыр Кукмара, 1 тапкыр Тиләче көрәшчеләре калды. 8 тапкыр кубок иясе булган район Актаныш. Көрәш сөючеләр өчен Яшел Үзән командасының Соба, Түбән Кама, Мамадыш кебек районнарына артта калдырып призлы урынга чыгуы берникадәр дәрәҗәдә көтелмәгән хәл булды. Әлбәттә, татарча көрәшне үстерү өчен күп көч куела, ләкин милли тер арбасын артка тартып баручылар да җитәрлек. Әйтик, быел Казаннан бер генә команда килгән иде. Ул да булса Николай Крылов җитәкләгән Мәскәү районы көрәшчеләре. Бу команда 18-нче урынны яулады. Исемлек ахырында Менделеевск, Ютазы, Спас, Аксубай, Алексеевск. Марсель Тахиров, Рафил Ахмәтханов, Рустам Хашимов кебек дәрәҗәле спортчыларны бүләк иткән Әтнә районының артка тәгәрәве шулай күңелсез күренеш. Ә менә кайчандыр кереш бәйгеләренә яш батырларны бөтенләй җибәрмәгән Әлки районының үсеше сизелерлек. Хәзер ул ахыргы рәтләрдән 19-нчы баскычка менде. Гомумән, Әлки районы спортта гына түгел, ә башка тармакларда да алга үрли башлады. Быел Актаныш районы көрәшчеләре батырларның төп бүләге булган тәкәне үзләрендә калдырды. Мөхтәрәм тамашачыларыбыз, хәзер без сезнең игътибарга яш үсмерләр башкарган алымнарны кабатлап күрсәтәбез. Мөхтәрәм тамашачыларыбыз, бездә кунакта Биектау районы яшьләр эшләре һәм спорт бүлеге җитәкчесе, спорт остасы Фәрит Шәйхетдинов. Фәрит әфәнде, әйтүебезгә мәгънә, сез әле күптән түгел генә билгеле булды, авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгы уздырган турнирларда баш хөкемдар булып сайландыгыз. Тамашачыларны көрәшчеләрне нәрсәләр көтәчәк? Әйе, бу ярышны мин үзем дә көрәшчеләрдән ким түгелдер, дулкыны белән каршы алам. Үзгәрешләр шушы ярышларда былтыргы кебек булыр, үзгәрешләр булар дип Өмітләмейміз, шулай да күрәшчеләр бұл былтырғыда қарағанда да көбірек болар деп үмітләнеп күтіп тұрабыз. Біріншіден, екіншіден, жылдан жыл күрәшчеләрнең ұсталығы арта бара, аларның қайсы ұстарға екенін айырып алу ауырырақ. Шуның белән біздің хөкімдарларға, судьяларыбызға иғтибарлы болып, түгел, ғадел болып хөкімдарлық етуін күтіп тұрабыз. Фәрит әфәнде, менә сез баш хөкемдар булып сайландыгыз. Инде сез бер ярышта гына түгел, инде әлленчә Россия, Татарстан ярышларында да төп хөкемдарларның берсе судья, хөкемдар нинди сифатларга ия булырга тиеш? Әйе, хөкемдар, әгәр дә ул гадел, вөҗданы уйный торган, тәртипле, чын йөрәктән көрәшне ярата торган кеше булырга тиеш. Шулай булмаганда, көрәшнең бернинди мәгънәсе дә калмый. Бик зур рәхмәт, Фәрит әфәнде. Без сезнең белән шушы урында нокта куеп, киләсе очрашуларга кадәр саубуллашабыз. Безгә килеп, фикерләрегез белән уртаклашкан өчен, киңәшләрегезне әйткән өчен бик зур рәхмәт. Исән имин булыгыз. Сау булыгыз. Мөхтәрәм тамашачылар, бүгенге тапшыруыбыз шуның белән тәмам. Алдагы очрашуларга кадәр без сезне көтеп калабыз.